Туган аулым милли туристлык комплексында Казанның танылган мөселман хатын-кызлары, остазлар, мөгаллимәләр һәм җәмәгать эшлеклеләре очрашуы узды. Анда сүз ни хакында барды? Татарстан мөфтие нинди тәкъдим кертте? Гамле очрашудан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Очрашуның сәбәбе мөселман хатын-кызларының киеменә багышланса да, сүз гомумән татар халкында милли дини үзенчәлекләрне саклау турында барды. Беренчедән, хиҗаб ул Раббыбызның әмере, ул мода гына түгел. Чөнки Ахзаб сурәсендә һәм Нур сүрәләрендә Раббыбыз безгә аны хатын-кызларыбызга аны кияргә куша. Әлбәттә, төрле милләтләрдә ул төрлечә булырга мөмкин. Шартлары бар. Кемдер бу гарәпләрнең киеме дип әйтмәсен, чөнки Мәҗани хәзрәтебез дигән шәйгър бар, динебездән булмаса да, динебезне саклый. Алар гырыф-гадәт, кием һәм тел, аларны сакларга кирәк. Хәтта мәдәният сүзе бит гарәп теленнән килә, мәдәният Мәдинә сүзеннән килә. Yani birinci мәдәни современный шәһәр ул Мәдинә шәһәре, пәйгамбәрбез үрнәк шәһәр. Февральнең 1 көне мөселман илләрендә хиджаб көне дип искә алу кабул ителгән. Мөфти хәзрәтләре фикеренчә, аны татарча яулык көне яки татар милли киемнәре кичәсе дияргә була. Татарстан мөслимәләр берлеге җитәкчесе Наилә ханым Җиһаншина әлеге көннең очрашу, аралашу, тәҗрибә уртаклашу өчен бер форсат булачагын искәртте. Безнең иң зур теләк хатын-кызларыбызга шушы үзебезнең милли рухта тегелгән, дини рухта тегелгән киемнәрнең ысулын җиткерү, аңлату. Һәм инде ул яулыкны бәйләгәч тә хатын-кыз нинди серле була. Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең кушканына ирешсәләр, алар бит җәмгыятьтә дә зур урын алачаклар. Мондый очрашуларның гадәттә дәвамы ярминкә яисә остахана. Айрым әйтеп китәсем килә, Кукмара районыннан Рәмзия килде һәм үзенең шушындый матур бул эшләре белән Милли зәвыклы яулыкларны сатып алучылар аларны килешле итеп бәйләргә дә өйрәнде. Тышкы кыяфәттә төсләрне туры китерүдә бик мөһим. Остазлар үз белгәннәре белән бик теләп уртаклашты. Мин үземнең шушындый чәчәкләрне хатын-кызларга ясарга өйрәттем. Шундый матур, хуш исле композицияләр булып чыга. Очрашуда мөхтәрәм кунаклар сыйфатында Татарстан мөфтиеннән тыш Россиядә мөселманнарның юридик хукукларын яклау өлкәсендә эш тәҗрибәсе булган танылган адвокат Руслан Нагиев та катнашты. Ул Россия Конституциясендәге киенү рәвеше белән бәйле маддәләргә ачыклык кертте. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.